Xayrlı kеш, hürmetli televizor qarawchilar. Sizni Boylar sabasının naq üzeginde balqib turuvchi gimnaziya o'quvchilari salamli. Bugungi maktablar turmushidan topshiruvin biz Galimulina Farida ham Karimov Komil olib boramiz. Biz sizni go'zal bo'lashaq ilining bilim podsholig'ina sayohatga chaqiramiz. Gimnaziyamiz nindi turmush bilan yashay, narsa bilan shug'ullana, shuning turida silashirmiz. Ketdik. Sababımızın naq ortasında yeşillikka көміліп, yanından ötkende bik köplərinin көңіл qılların tibrendirüşü, tavgı tapqır oqırğa, yazarğa yaratkan gimnaziyamiz binası tura. Bu bina köplər üçün tuğan yurt kebek qadirli. Әйдәгез мәктәбебезнең үткән юлы аның тарихы белән танышып үтик. Башлангыч белем бирүче яңа типтагы мәктәпләр 1918-1920 елларда ачыла башлый. Махсус мәктәп биналары булмаганлыктан укыту айрым йортларда, мәчетләрдә алып барылган. Класс бүлмәләре, иркен коридоры һәм айрым клубы булган беренче мәктәп бинасы 1925 елны төзелеп, битеп, файдалануга тапшырылган. Бу бинада крестьян яшьләре мәктәбе эшли башлый. Биредә булачак Советлар Союзы геройлары Гали Закиров, Заки Хабибуллиннар белем һәм тәрбия алганнар. 1934-1935 уку елында 8 сыйныф ачыла. 1939 елны мәктәп үзенең тарихында беренче мәртәбә 22 егет һәм кызга урта белем алулары турында аттестат тапшыра. 1990 елны төп бинага пристрой рәвешендә төзелгән икенче бина һәм 2 катлы интернат сафка баса. Бүгенге көндә гимназиябездә тирән белем алу өчен бар шартларда тудырылган. Завод белән бизәлгән якты җылы сыдык бүлмәләре үзенә тартып тора. Әйдәгез шушы урында сүзне гимназиябез директоры Ханафиева Айгөл Шакирҗан кызына бирик әле. Мен үзем шушы гимназияның укучысы. Шуңа күрә мен үземнең гимназиядә директор булып эшләвемә бик горурланам. 2011 елдан бирле мин бу коллективны җитәклим. Һәм нәрсә әйтәсем килә? Бу зур коллектив. Монда эшләү рәхәт. Балаларның уңышларын күреп сөенәм мин көн сайын. Гимназияның укытучылары да бик уңышлы. Барлыгы монда 91 укытучы эшли. 1030 бала тәрбияләнә. Соңгы уку елларында безнең гимназиядә кадрлар топланышы белән проблемалар зур дип әйтә алмыйм. Шулай да безгә рус теле укытучылары кирәк. Рус теле укытучылары 2 елдан соң үзебезнең укучыларыбыз кайта. Мин инде соңгы менә 3 ел эчендә, 4-5 ел эчендә даже әйтергә була, безнең үзебезнең укучыларыбыз укып бетереп кайта башлады. Без аларны целевой направление белән дип әйтәләр бит инде уку йортларына керәләр дәген, һәм үзебезгә алар укытучы булып кайталар. Мәсәлән, безнең математикадан гына 5 яшь укытучыбыз, бөтенесе дә үзебезнең укучыларыбыз. Без моның белән бик горурланабыз инде. Һәм булачак профессияны сайлау өстендә гимназиядә эш нәтиҗәле алып барыла. Чөнки без укытучы булырдай, укытучы булып теләсә кем укытучы булып эшли алмый. Укытучы ул артист та булырга тиеш, оештыручы да булырга тиеш, үзенең предметын да белергә тиеш. Һәм инде гомумән балаларны яратырга тиеш, кеше булырга тиеш дип күз алдына тотып, без менә шушы укытучы булырдай балаларны 7-8 класстан алып, төрле эшләрдә катнаштырып, алар безнең оештыручылар булып эшлиләр, кичкенә классларга кирип, элеккегечә әйтсәк, вожатый булып эшлиләр бит инде. Менә без шушы укучыларны укытучы булырга әзерлибез. Һәм укытучы булырга гына түгел, безнең мәктәптә күп кырлы эш алып барыла. Без аны уңыш формуласы дип атадык бит инде. Монда төрле хезмәт вәкилләре килеп, безнең балаларга мастер-класслар уздыралар. Һәм менә мәсәлән, бала повар булам дип әзерләнә икән, ул мәсәлән шушы направление белән бара торган мастер-класска кирип, үзенең булачак сайлаган хезмәтенә дөресенә туры киләме, юкмы? Ул профессия аныкымы, юкмы? Менә шушыларны сынап карый ала. Бу уңыш формуласы инде бездә 4-нче ел бара. Без аны ширек сайын гел алып барабыз. Һәм инде соңгы елларда без бик нык әтиәниләр эшләргә тырышабыз. Чөнки әтиәни ярдәменнән башка балаларны тәрбияле итеп булмый. Тәрбияле булмаган бала ул уңышлы була алмый, һәм белемле була алмый. Шуңа күрә мин барлык әтиәниләргә чын күңелдән рәхмәт әйтәм. Безне аңлап, безнең белән бергә бер юлдан барганнар өчен. Һәм инде балаларның тәрбияле булганнарына, акыллы булганнарына, укытучыларның сүзләрен тыңлаганнарына. Көн сайын иртә белән сез игътибар итәсездер инде мәктәп каршында. Бөтен бала мәктәпкә тезелешеп киләләр. Шундый матур карап торырга. Һәм күп балалы мәктәптә эшләү рәхәт.
Нәтиҗәле һәм бай үткәне белән горурланырлык белем учагы Саба гимназиясендә эшләүче мөгаллимнәрнең эш нәтиҗәсе булып, укучыларның республика, регионара олимпиада, фәнни-гамәли конференциялар һәм төрле конкурсларда ирешкән уңышлары тора. Узган уку елында да гимназия укучылары сынатмады. Бөтен Россия һәм төбәк предмет олимпиадаларының республика этабында 12 укучы, муниципаль этапта 55 укучы җиңүче һәм призер булдылар. Укучылар яхшы җиһазландырылган, заман таләбенә туры килүче класс кабинетларда белем алалар. Һәр укытучы укучыга якын килеп эш алып бара. Быел гимназия бусагасын 1030 укучы атлап керде. Шуларның 136-сы беренче сыйныф укучылары. Укучылар әле генә мәктәп бусагасын атлап керсәләр дә, үзләрен чын укучы итеп танырга өлгерделәр. Хәрефләрне танып, укырга, язарга өйрәнделәр. Бәйрәм чаралары аларның чыгышларыннан башка үтми. Әйе, башлангыч сыйныфта алган ныклы белем һәм тәрбия укучыларга югары сыйныфларга җитеп, яңа үрләр яуларга ярдәм итә. 9 һәм 11 сыйныф укучыларының урак өсте инде башланды. Укучылар белем алуга җитди якын килеп, бердәм дәүләт имтиханнарына әзерләнәләр. Узган уку елында Саба гимназиясын 32 укучы тамамлады. Бу укучылар арасында безгә куанычлы 2 укудагы уңышлары өчен медаль белән бүләкләнделәр. Шулай ук бу укучылар арасында 9 баланың экзамен күрсәткечләре югары баллар җыйдылар. Булар арасында 3 фәннән югары балл җыючы укучыларыбыз бар. Минапова Динара 96 балл җыйды рус теленнән. Айырып әйтергә кирәк. Шулай ук безнең укучыбыз Юнусова Сөмбелә үзенең сайлаган 3 предметыннан дагы 87, 86, 84 балларны җыйды. Һәм бу укучылар арасында яңадан 7 укучыбызның да рус теленнән 89, 90 балл җыйган укучыларыбыз бар. Шаяхметов Инсаф айырып әйтәсем килә. Шулай ук Каримов Алмаз информатика һәм инде рус теленнән 95 балл җыюга, информатикадан 87 балл җыюга иреште. Бу әлбәттә бу уңышларга ирешүдә аларның инде үзләре генә белә нинди күп вакыт, зур көч таләп ителгәнен. Һәм укучыларыбыз иң сөенечлесе барысы да үзләре теләгән уку йортларына урнаштылар. Бу уку елында да безнең мәктәпне менә 11 класста 31 укучы тамамларга әзерләнә. Алар арасында да медальгә кандидатлар булуы безне куандыра. Һәм инде
Bu okuşlar arasında bizning ağır imtihanlardan sanala matematika profil derecesinde беру. Bu egzaminga әзерлекне 16 okuşu bilen başlap jiberdik. Bu yılda уңышларыбыз шушындай яхшы булсын иде. Окучыларыбыз тырышып, әзерленеп, саулык, сәламәтлек белән, зур уңышлар белән бу уку елында тәмамларга насыйп булса иде дигән теләктә калабыз. Без илебездәге җитәкче органнар, Татарстан Дәүләт Советы, Россиянең Дәүләт Думасы турында барыбыз да беләбез инде. Кайберләребез зур кызыксыну белән аларның сессияләрен карап, нинди законнар кабул ителүен күзәтеп тә бара әле. Ә менә балалар, яшүсмерләр дөньясында шундый җитәкче органнар була аламы? Була ала әлбәттә. Шөкер гимназиябездә актив, кыю фикерле, креатив укучылар гына тупланган. Ә менә иң-иңнәре мәктәп балалар думасында хезмәт куя. Ничек дисезме? Бу хакта гимназиябезнең мәктәп балалар думасы спикеры Арутунян Бачик сөйләп үтәр. Мы хотим, чтобы жизнь школы была интересной и радостной, чтобы каждый проявлял свои таланты и способности. Для того, чтобы получить наилучшие результаты, каждый должен иметь не только права, но и свои обязанности. Поэтому мы в школе взяли свою ответственность и называем себя школьной думой. Мы контролируем выполнение правил школы, организуем разные мероприятия для улучшения школьной жизни и раскрытия талантов и нахождения лучших учеников нашей школы. Укытучы, укучы, ата-ана. Менә шушы бәйләнешне истә тотып, Саба гимназиясе бик күп кенә нәтиҗәле эшләр алып бара. Мәктәп гаиләнең йогынтысын баетырга, максатчанрак итәргә һәм көчәйтергә тырыша. Гимназиябез тарафыннан үткәрелгән күп чаралары әти-әниләрнең ярдәменнән тыш үтми. Тату сыйныф серләре, әти-әниләр белән тылсымлы кич кебек бәйрәмнәр, мастер-класслар үткәрү һичшиксез гаиләне мәктәпкә якынайта. Белем алу, өстәмә белем бирү түгәрәкләреннән башка күңелле булмас иде. Мәктәбебездә 21 өстәмә белем түгәрәкләре эшләп килә. Гимназия укучылары укуда да, спортта да сынатмыйлар. Ел дәвамында спорт буенча төрле чаралар оештырыла. Бөтен Россия йөгерү көне уңаеннан оештырылган милләтләр кроссында, Чаңгы юлы Бөтен Россия бәйгесендә без дә актив катнаштык, призлы урыннар яуладык. Дәресләрдән тыш укучылар баскетбол, волейбол, бадминтон, уктан ату, туризм түгәрәкләренә бик яратып йөриләр. Укучылар алда әйткәнемчә түгәрәкләрдә һәм индивидуаль шөгыльләнәләр. Мәктәбебездә театр сәнгатенә дә зур игътибар бирелә. Спектакльләрдә укучылар бик яратып катнашалар. Әхәлилова Ләйсән Хөрмәтовна җитәкчелегендәге Яшьлек театр студиясе гимназиябездә шактый еллар эшләп килә. Узган уку елында әлеге түгәрәккә йөрүче укучылар Шәүкәт Биктимеров исемендәге Республика театр сәнгате конкурсында 2нче урын, без бергә конкурсының театр номинациясендә 1нче урын яуладылар. Бүген театр була, шатлыктан күңелем тула. Зинһар, тизрәк була күр. О, Биби, тукта әле. Туктадым, Кара әле. карадым. Беләсеңме нинди нәрсә? Белмим, нәрсәдер. Шәп, сине өтерәмне көтеп. Без хәзер театрга барабыз. Кая? Театрга. Нәрсә театрга? Бош театрга. Ой, нинди баш? Атаң башы! Мин бит сиңа театрга димим, мин сиңа театрга дим. Аңладыңмы? Театрга дим. Аңладым. Театрга. Әйе. Ул нинди җирсең? Асы сиңа кирәк түгел. Менә без киткәч кайнатай кайтып керер. Ул сорар, кая киттеләр? Сиңа әйтерсең, кудаларга киттеләр дип әйт. Ярый. Эсрамасаң нишләрмен? Тик торасың. Ярый. Я, туктале аңгыра бәндә. Син җүнләп әйтә дә белмәсең. Я, әйтеп күрсәтәләр. Нишләп белмәскә? Әйт дидем мин сиңа. Вәли җизниләр театрга Афәрин. китмәделәр. Алар кодаларга киттеләр дип әйтермен. Шофар! Мин бит сиңа кудаларга киттеләр дидем. Бар, юлында бу. Ра-та-та. Нинди күлмәгемне кием икән? Асылмы икәнме? Асылнасын
килсә, асылын инде. Ярый, префект күрмәгенә ким. Аның шул буе зур булган, ал күрмәгән ничек булыр? Бик ол булыр. Яшеле? Бик яшел булыр. Соң, нитине ким? Миңа булса бөтенләй бер нәрсә дә кимә. Ярый. Мин бер нәрсә дә кимәсмен. Өстәлемдәге күрмәгенә киям. Biz яшьлек театр студиясына бик теләп һәм бик яратып йөрибез. Безнең җитәкчебез Ләйсән Хөрмәтовны. Ул безгә төрле театрлар һәм төрле конкурсларга алып бара. Бу уку елында без Галияскар Камал беренче театр комедиясын башкарабыз. Бу беренче театр комедиясында мин Факиха ролендә уйныйм. Ә мин Биби ролендә уйныйм. Без төрле конкурсларда катнашабыз. Һәм без төрле бүләкләр җиңеп кайтабыз. Мәсәлән, biz Биктимиров исемендәгесендә 2нче урын алдык. Ә безгә бергән дигәндә 1нче урын алдык. Яшьлек театр студиясына безнең 5нче, 6нчы, 7нче, 8нче сыйныф укучылары йөри. Алар бу түгәрәкне бик яратып йөриләр. Без инде республика күләм конкурсларда да катнаштык. Менә бу конкурсларда безнең инде күрсәткечләребез югары. Мәсәлән, республика күләм үтә торган Шәүкәт Биктимиров исемендәге балалар фестивалендә узган уку елында без 2нче урынны, без бергә конкурсында 1нче урынны яуладык. Укучыларыбыз бу уку елында да шушы конкурсларда катнашырга теләк белдерделәр. Без инде Галияскар Камалның беренче театр комедиясын әзерлибез бүгенге көндә. Менә шушы комедиянан бераз гына сезгә үзекләр күрсәтеп үттек. Татар халкында ат яратучыларына гадәттә ат җыны кагылган диләр. Ә менә гимназиябездә эшләп килүче автомобильләштерү түгәрәгендә шөгыльләнүче егетләргә машина җыны кагылган дисәк, бер дә ялгыш булмас. Кечкенә генә автомобильләр белән радиоалгыш ярдәмендә идарә итәләр алар. Алай гына да түгел, машиналарны да үзләре сүтеп җыялар. Җитәкчеләре Марат Гарип улы белән бик күп район, республика күләмендә үткәрелгән ярышларда урыннар яулыйлар. Хәтта кечкенә машина сөючеләргә мастер-класслар да бирергә өлгерәләр егетләр. Гимназиябездә күп кенә патриотик тәрбияви чаралар оештырыла. Патриотик тәрбия турында сөйләгәндә, гимназиябездә эшләп килүче юнармия түгәрәге хакында әйтми булмый. Түгәрәк белән тормыш иминлеге нигезләре дәресләрен алып баручы Хайриев Илнур Зөфәр улы җитәкчелек итә. Анда 5нче сыйныфтан алып 11нче сыйныф укучылары бик теләп йөриләр. Гимназиябездә 2010 елдан башлап юнармия отряды уңышлы эшләп килә. Безнең төп максатыбыз укучыларга хәрби-патриот тәрбия бирү. Бу өлкәдә безнең күпмедер инде уңышларыбыз да бар. Район күләмендә һәм гимназия күләмендә үткәрелә торган барлык мероприятиядә без актив катнашабыз. Бигрәк тә бу отрядка инде безнең егетләребез чын күңелдән теләп йөриләр. Чөнки егетләребезнең алга таба армия хезмәтендә хезмәт итәсе бар. Ә менә шушы отряд безнең төп инде егетләрне армия хезмәтенә әзерләү буенча зур роль уйнап тора. Ел сайын район күләмендә үткәрелә торган Ажаган уенында актив катнашабыз, приз урыннарын алабыз. Хәзер суатта безнең укучыларыбыз, шушы юнармия отрядында катнашучы укучылар тормыш иминлеге нигезләре фәне буенча үткәрелә торган олимпиада актив катнашалар. Бу өлкәдә шулай ук безнең уңышларыбыз бар. Район күләмендә біз 4 приз урын алдык узган уку елында һәм безнең бер укучыбыз Арутинян Давид республика күләмендә үткәрелгән тормыш иминлеге нигезләре курсы буенча олимпиадада ул призлы урын алды. Алга таба да без шушы юнармия отрядының йөрүчеләрнең санын арттырырга уйлыйбыз.
отрядның эшен яңадан да жанландырырбыз дип уйлыйм. Мин шушы отрядка йөрүче укучыларга аларның алдагы тормышында, укуларында уңышка ирешүләрен телим. Бәхетле булсыннар. Мәктәптә бию сәнгатен үстерү максатыннан оештырылган хореография түгәрәге уңышлы гына эшләп килә. Бу түгәрәкне Гарапова Гөлчәчәк Хаҗиевна җитәкли. Аның җитәкчелегендә оештырылган бию төркеме әти-әниләрне, укучыларны үзләренең яңа биюләре белән куандырып торалар. Эш нәтиҗәсе аның укучылар белән алган диплом, грамота, мактау хатларыннан ачык күренә. Безнең гимназиябездә мөстәкыйль балалар хәрәкәте эшләп килә. Нинди генә чаралар үткәрелсә дә, без актив катнашырга омтылып торабыз. Ихластан хәйрия эшләрендә дә катнашырга, ялгыз өлкәннәргә, ятимнәргә, кечкенәләргә ярдәм итәргә ашыгабыз. Сәламәт яшәү рәвешен сайлыйбыз. Моның белән без үзебезгә канәгатьләнү алабыз, игелек кылып, кешелек җәмгыяте каршында бурычны үтибез дип саныйбыз. Менә шундый күңелле ул мәктәп тормышы. Укучылар үз вакытларын әрәм итмичә, укытучылар биргән белемнәрне үзләштереп, төрле яктан үсеш алган шәхес булып гимназиябезне тәмамлыйлар. Безнең тапшыруыбыз да ахырына килеп җитте. Сезнең белән без Каримов Камил һәм Галимуллина Фәридә булдык. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.